Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина гатыба кайбер темалар турында кыскача. Чаллылар Тукай районында калдыкларны эшкәртү комплексын төзүгә каршы ни өчен? Финиш сызыгында безнең Ишегалды республика программасы буенча эшләр ахырына якынлаша. Тукай районында калдыкларны эшкәртү комплексын төзү проектын гамәлгә ашыру 2029 елга кадәр туктатылды. Бу хакта шәһәр мэры Наил Мәгъдиев 5-нче чакырылыш шәһәр советы депутатларының 1-нче сессиясында хәбәр итте. Шәһәр советы депутаты Татьяна Гурьева чаллыларның комплекс төзелешенә каршы протесты турында уртаклашты. Тулырак калдагы материалда. Чаллы халкының мегасвалкага каршы протесты турында шәһәр советы депутаты Татьяна Гурьева хәбәр итте. Калдыкларны эшкәртү комплексын Чаллыдан ерак түгел Князево авыл җирлегендә төзергә ниятләгәннәр. Аның өчен 64 гектар җир бүлеп бирелгән, анда чүплекне 100% сортларга аерырга ниятләгәннәр. Выбранное место – это возвышенная водосборная территория. И если этот объект будет построен, он создаст серьезные угрозы экологической безопасности, серьезные угрозы для жизни, здоровья горожан, жителей близлежащих деревень Тукаевского района. Татьяна Гурьева сүзләренчә, проект чүпне тирәнтен эшкәртү буенча заманча таләпләргә җавап бирми һәм үзенең урнашу урыны аркасында экологик куркыныч тудырга мөмкин. Наши горожане надеются, что все-таки будет Раисом принято решение об изменении выбранного места для строительства комплекса переработки отходов. И ко всем депутатам я также обращаюсь, депутатам Госдумы, депутатам Госсовета, а особенно к депутатам городского совета. Татьяна Гурьева сөйләвенчә, бу ел башында территорияда туфракның уңдырышлы катламы алынган. Россельхознадзор зыянның күләмен 12 миллион сум дип бәяли. Бу чиратында Наил Мәгъдиев үзе һәм Тукай районы башлыгы белән очрашырга тәкъдим итте. Но я не думаю, что строительство любого объекта, тем более такого, может происходить без экологической экспертизы. Давайте встретимся, если необходимо, попросим главу района прояснить ситуацию, рассказать, что планируется, попросить сотрудников Министерства строительства и архитектуры жилищно-коммунального хозяйства вместе с Тукаевским районом дать нам определенные пояснения. Шулай ук шәһәр мэры хәбәр иткәнчә, проект 2029 елга кадәр туктатылган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда җыллык бирелгән беренче объектлар мәгариф учреждениеләре булды. Шәһәрдә 131 балалар бакчасы бар, аларның 126-сында батареялар инде җылына. 92 мәктәпнең 71-дә җыллык бирү башланды. Бүген безнең тикшерү төркеме балалар бакчаларының берсендә булды һәм бинада температураның нинди булуын тикшерде. Теремок балалар бакчасына 225 малай һәм кыз йөри. Балалар 12 яшь төркеменә бүленгән. Бинадагы батареялар 22 сентябрьдә җылына башлаган. Ул вакытта мәктәпкәчә белем бирү учреждениесенә җылылык җибәрә башладылар. Балалар җиңелчә киенеп, җиңелчә күлмәкләрдән, футболка, шортиклардан гына йөриләр. Группабызда бик җылы. Бу хакта икенче төркем балалары да бер тавыштан диярлек сөйли. Аларга нибары 3 яшьтән 4 яшькә кадәр, әмма алар да балалар бакчасында җылырак булуын билгеләп үтәләр. Шортиках җылы. Я сотиков, я и футболки садики. Потому что тепло. Балалар бакчасында шорти һәм футболка киеп йөрергә мөмкин булсын өчен мәктәпкәчә мәгариф учреждениесенә җылылык җибәрү буенча зур әзерлек эшләре башкарылган. Бу эшләр алдагы җылыту сезоны тәмамлану белән башланып киткән. С мая месяца мы готовимся к отопительному сезону. Делаем промывки, ревизию, получаем паспорта готовности к отопительному сезону для того, чтобы вовремя подключиться и подать тепло в детские сады. Балалар бакчасына җылылык төшке ашка кадәр бирелә башлады. Мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе мөдире сүзләренчә, барысы да штат режимында кимчелекләрсез узган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Финиш сызыгында безнең Ишегалды республика программасы буенча эшләр ахырына якынлаша. Быел яр Чаллыда 79 Ишегалды яңартылды. 23-нче комплекста да төзекләндерү эшләре төгәлләнеп килә. Ишегаллары ничек үзгәргәнен хезмәттәшем белеп кайтты. 23:02 йорты подъездлары һәм тротуарларына кичәге көннән башлап эшчеләр асфальт сала.
У нас здесь третий дом уже, 2312 делали. А в другой сторону уже другие бригады тоже делают. Ну, уже где-то 3-4 дня уже здесь закончим, планируем. С коляской гуляешь, в других дворах везде все красивенько, ровненько, а здесь, ну, конечно, не пройдешь было. То есть вот, ну, в любую сторону. То есть сейчас хоть сзади, хоть спереди, хоть в любую сторону было не пройдешь. Сейчас уже видно, что будет хорошо. Мы долго этого ждали. Вот, и, ну, конечно, тянулось это все долго очень, все лето. Как бы, но наконец дождались, и все уже становится красиво, чисто. Спасибо строителям. Надежда Мальцева 23.05 йортында 1986 елдан бирле яши. Республика программасына кадар юлтар иде, тротуарлар юк иде ди ул. Хәзер ишек алдына парковка урыннары саны арткан. С коляской идут там, машина следом идет. Пожарные не могут, и тут же мусорка подъезжает. Вообще это здорово, вот что сделали тротуар пешеходный. Вообще, смотрите, двухстороннее движение будет. И это безопасно уже, более-менее. Красота. Йорт артында балалар майданчыгын төзекләндергәннәр, тренажерлар урнаштырганнар. Хәзер ишек алдына кара туфра китерәләр, әмма 23-нче комплекста яшәүчеләрнең барысы да канәгать түгел. Там лужа стоит, здесь уже обвалился. Качества никакого абсолютно. Качество дороги имеете в виду? Да. У нашего первого подъезда двора нет. Мы сразу выходим на проспект. И хочется, чтобы этот проспект по-старому благоустроили. Из проспекта сделали тропинки. А зачем они нам? Раньше там дети катались на велосипедах, на самокатах, а сейчас этого нет. Республика программасы вәкиле сүзләренә караганда, быел 23-нче комплекста 15 ишек алды яңартыла. В рамках программы «Наш двор» мы обновляем асфальтовое покрытие, сформировали пешеходный каркас, благодаря которому появились удобные маршруты до социальных объектов, 32-й школы, детского сада номер 73 и до остановок общественного транспорта. Установили детские игровые и спортивные площадки с учетом пожеланий жителей. Ишек алларында эшләрне сентябрь ахырына кадәр төгәлләргә ниятлиләр. Яршалыда төзекләндерүгә чиратта шәһәрнең 11-нче комплексында 68 ишек алды территориясе кала. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Подходи, честной народ! В Победе ярмарка идет! Грудка цыпленка-бройлера охлажденная 219,90 за килограмм. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.